Соңгы елларда республикада авыл биләмәләрен үстерү, эшмәкәрлеген яхшырту мәсьәләләренә һәм шул нигездә кешеләрнең яшәйи сыйфатын күтәрүгә игътибар бермә-бер арта бара. 2016 елда старт алган Бөтен дөнья банкы катнашлыгындагы урындагы инициативаларны яклау программасы районда 4 ел рәттән уңышлы гамәлгә ашырылып килә. 4 ел эчендә барлык 22 авыл советы авыл биләмәсе дә аның мөмкинлекләреннән файдалана алды. Бүгенге көндә биләмәләрдә әлеге программа кысаларында киләсе 2020 елда эшләнәсе эшләр буенча халык җыеннары үтә. Халыкның борчыган проблемалары, тәкъдимнәре тыңланып, төгәл эшләр билгеләнә. Эшнең башкарылуына контрольлек итүче инициатив төркемнәр сайлана. Балалар һәм авыл яшьләре арасында игълан ителгән рәсемнәр, иншалар, макетлар конкурсыннан күргәзмәләр оештырыла. Әлеге программа кысаларында Аккүз һәм Кушбакты авыл советы авыл биләмәләрендә мәктәпләр ремонтланачак. Чөнки балалар ул авылның киләчәге, бизәге. Аккүз авылы халкы зур активлык белән авыл мәдәният йортына җыелып, бер тавыштан мәктәпнең тышкы стеналарын тулысы белән ремонтлауны, җылытуны күтәрде. Республикада менә күп еллар инде безнең программа поддержки местных инициатив ППМИ кыскача әйткәндә программасы эшләп килә. Без инде бу программа белән 4 ел катнашабыз. Без шушы еллар эчендә күп кенә эшләр башкардык. Үзебезнең клубны ремонтладык, Аккүз авылында су системасын ремонтладык, Шәммәт авылында су системасын ремонтладык. Менә инде 2020 елда шу программада катнашып, үзебезнең Аккүзнең урта мәктәбен ремонтларга булдык. Бу программа буенча безнең предварительный җыелышлар булды, основной җыелышта үтте. Халык инде бик актив катнашты. Бу проектны тикшерүдә, карауда күбесе в основном бөтенесе дисәң дә була программаны поддерживать иттеләр. Шуңа күрә менә хәзер безгә бүгеннән бөтен документларны барлай башларга кирәк. И надеемся инде, что бу программа белән җиңеп чыгып, 2020 елны безнең мәктәбебезне матурларбыз, матур итеп ташларбыз. Һәм теләк бар даже яңа уку елын шушы обновленный матур мәктәптә каршы алырга. 1968 елда төзелгән мәктәп бинасының стеналары бер тапкырда ремонт күрмәгән. Стеналарның аскы өлешендәге кирпечләре таушалып, җимерелеп бара. Бүгенге көндә республика күләмендә ППМИ программасы нигезендә авыл җирлекләрендә төрле эшләр башкарылып килә. Менә безнең авыл территориясендә дә байтак эшләр башкарылды. Без моңа авыл халкы бердәм шат катнаштык дигәндә күтәреп алдык, ярдәм иттек. Менә бүгенге көндә шушы программа нигезендә инде авыл халкы теләге белән, авыл халкы инициативасы белән җирлектәге урта мәктәпнең бинасын ныгыту күз алдында тотыла. Халык бердәм хуплады бу башланышны, бердәм теләк белдерделәр. Бүгенге көнне шушы җирлектәге урта мәктәптә 100-гә якын бала укып килә бит инде, 75 бала укый. Киләчәктә дә әле безнең алдагы көннәрдә җирлектә балалар бар. Садикта тәрбияләнгән балалар бар. Мәктәпнең киләчәге бар дип әйтергә кирәк. Авыл җирлегендә мәктәп ул иң күркәм кирәк урыннарның берсе дип әйтергә кирәк. Мәктәптә булган балаларга бүгенге көнне уңайлы шартлар булдырылып килелә. Менә узган 2015 елда ремонт кирип, без мәктәп эчендә ашхана булдырырга ирештек дип әйтергә кирәк. Бүгенге көнне балалар җиһазландырылган, уңайлыклары булган, ашханада туклана. Бу үзе дә улы шатлык. Шушы ук мәктәпнең менә тышыннан да җылтып, күркәм итеп матурлап та куйсак, үтә дә уңайлыклары артып китәр дип әйтергә кирәк инде. Шушы балалар арасында безнең киләчәктә зур уңышларга ирешердәй балалар, зур уку йортларына керердәй балалар укытып, тәрбияләп чыгарга дип планлаштырып торабыз бит инде. Җирлектә эшләгән укытучылар алар барсы да югары белемлеләр, балаларга тырышып, аң белем бирергә тырышалар. Һәрберсе балалар белән индивидуаль эшләр алып баралар. Бүгенге көндә район күләмендә барган спорт ярышларында
Балаларыбыз призлы урыннарда киләләр, әле менә яңа гына булган кес баскет, оранжевый мяч дигән спорт ярышларында балаларыбыз беренче призлы урыннарга ия булдылар. Шул ук вакытта конкурсларда бик күркәм менә катнашып, әле бүгенгесе көндә инде шушы 3-4 ай эчендә дә байтак конкурсларның нәтиҗәләре югары бәяләнде. Киләчәктә дә мәктәбебез шушылай матурланып, күркәмләнеп китеп, уңайлыклары арттырылып торса, киләчәге мәктәбебезнең булыр дип өметләнәбез инде. Кужбахты авылы халкы да мәдәният йортында оештырылган җыенга бердәм җыелды. Әйтергә кирәк, әлеге программа рамкаларында 2017 елда биредә мәктәпнең өлешләтә тәрәзәләре яңартылган иде. Һәм алдагы елда калган тәрәзәләрне алыштырып бетерү мәсьәләсе күтәрелеп, халык тарафыннан бер тавыштан хупланды. Сельское поселение Кужбахтинский сельсовет в программе поддержки местных инициатив участвует с 2016 года. В 2016 году общими усилиями мы отремонтировали сельский дом культуры в селе Кужбахты. Были заменены окна, двери, потолки. В 2018 году мы заменили кровлю детского сада, окна и двери. Впрочем, был сделан капитальный ремонт детского сада. В прошлом году была заменена система водоснабжения села Тазеева. Произведены ремонтные работы, вследствие чего заменили около 3 километров водопроводных сетей. В 2017 году мы начали замену окон Кужбахтинской средней школы, вследствие чего было проделано ремонта примерно 50% работ на сумму 1,5 миллиона. И вот в этом году население захотело продолжить начатую работу и докончить ремонтные работы по замене окон и дверей Кужбахтинской средней школы. И надеемся, что в будущем у нас все получится. Базытамак авыл советы авыл биләмәсенә караган Мори Менәвез авылы халкы да авыл мәдәният йортына биләмә утырышына җыелды. Биредә авылда булган проблемалар уртага салып сөйләшенде. Авыл бик зур түгел. Биредә 206 кеше гомер кичерә. Күпчелеге Мори халкы. Алар мәдәният өлкәсен үз иткән халык. Узган утырышта да Мори Менәвезләр урындагы инициативаларны яклау программасында катнашу теләген белдереп, авыл мәдәният йортына тулысынча ремонт кирәклеген һәм бер түбә астында фельдшерлык-акушерлык пунктында урнаштыруны сорап бердәм тавыш бирде. Biz шушы клуб кирәк дип үзебезгә безнең балалар сорап торалар. Кайтканда бәйрәмләргә, концертларга киләселәр килеп тора. Шуңа безнең клуб бетмәсен ие, ремонтлап, моторлап эшләп куйсыннар ие. Бик рәхмәтле булабыз инде. Бөтенебезгә дә кирәк бу. И медпунктны да нык кирәк дип әйтәбез менә. Булып торсын балалар бик күп авылда. Картлар да бар. Шушы авылда туып үстем, шушы авылда картаям инде. Ну, клуб булды, мен за клуб булып эшләдем. Клуб булып көтәрә, кешенең күңелен көтәрә торган урын ул. Клуб кирәк. Клуб булса, яшьләр була кала авылда, яшьләр дә калсын, балалар була, балалар да булсын, балалар картларга пункт, медпункт кирәк, медпункт булсын дийме. Шулай булгач, авыл яшәсен, авыл булсын, картларга безгә балалар кайтып торсыннар, балалар бар, кайтсыннар, сөйнеп кайталар, авылыбыз ямьле, исән тазалыклы клублар булсын, авыл яшәсен. Ишкар авыл советы авыл биләмәсенең Лаяшты авылында яшәүчеләр дә агымдагы елда авылларының мәдәният йортын ремонтлауны хуп күргән. Клубта үткән җыелышта Лаяшталарны биләмә башлыгы Гөлүс Шакиров чараның көн тәртибе белән таныштырды. Чыгышлар тыңланды. Клубны әйбәтләп куйсак, үзебезгә тыгып кайберләр һәр без олоен безгә нәмә ул клубта һәр берегезнең групплары бар, онычкалары бар, кайталар.
Şeykini koytalar, yoңайлığına көрсіз, нешік болғанын. Клуб болмаса, yoңайлığına жүнде башы өткәріп болмай, өзіңіз білесіз. Клубта бір отырып қайтсағыз, өзіңіз бір 10 жаста яшарып қайтасыз. ППМ дәүләт программасында безнең авыл биләмәсе елда катнашып килә. Һәм инде менә бу ел 2020 елда да шушы программада без катнашачакбыз. Бүтән авыл белән киңәшләшеп, Лаешта авыл мәдәният йортына ремонт кирәк дигән карарга килдек. Безнең авыл мәдәният йортына бәләкәй балалардан башлап, олы апаларга хәтлем йөри. Авыл мәдәният йортының утлары бер вакытта да сүнгәне юк. Календардагы кызыл даталардан тыш төрле мондай гади бәйрәмнәрне дә үткәреп киләбез инде. Мәдәният йортында төрле кружоклар эшли. Минем инде шушы кружокка йөргән Гастина Вариананың рәсемен күрсәтәсем килә. Ул кыз 1-нче класста укый һәм инде үзенең уйларын менә шушы рәсемдә төшергән. Ул безнең авыл мәдәният йортын яктыртасы, аның сәхнәсен матур иттереп, үзәгенә китереп инде анда яктылык җитмәгәннәрен дә күрсәткән. Үзенең кичкенә булуына карамастан менә монда прожекторлар белән бит инде мондагы сәхнә күлмәкләренә хәтлем үзенең рәсемендә күрсәткән ул. Һәм инде бүгенге көндә класслары белән сәхнәдә биегәннәрен дә күрсәткән. Шушы программада җиңеп чыгып, киләчәктә клубыбызны ремонтласак иде дигән теләктәмен инде мин. Шора ахырында Лаешта авылы халкы һәм килгән кунакларга Кадер урта мәктәбе коллективы Наил Гаитбаевның «Кызлар килде авылга» комедиясын сәхнәләштереп күрсәтте. Айгөл Муллаянова, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.